премьер-министра Республики Татарстан, полномочный представитель Республики Татарстан Российской Федерации Равиль Каримуллович Ахметшин, первый заместитель министра культуры Республики Татарстан Эльвира Рафаэлевна Камалова, секретарь правления Союза писателей России Николай Владимирович Переяслов и, конечно же, уважаемый юбиляр, народный поэт Республики Татарстан, лауреат Государственной премии Российской Федерации, лауреат Государственной премии Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая Ринат Максумович Харисов. Слово заместителю премьер-министра Республики Татарстан, полномочному представителю Республики Татарстан в Российской Федерации Равилю Калимулловичу Ахметшину. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар, кардәшләребез. И безнең иң яраткан татарларының яраткан халык язучысының Ринат абый Харисовның поклонниклары. Менә бүген бәйрәм безнең Мәскәвебездә бәйрәм 8нче тапкыр әле барлыкка килгәннән соң бу безнең произведение күрсәтеләчәк бүген Мәскәү шәһәрендә беренче тапкыр. Чөнки бик күп якташларыбыз Мәскәүдә яшәп күрәселәре килгәннәр. Чөнки бу ныклап эшләнгән Ринат абыйның хезмәте, аның коллективы белән шуңа күрә бүген матур итеп шуны Мәскәү кардәшләребез карарсыз. Сезнең алдыгызда татар халкының данын, чөнки даны дигән ике бөек татар шәхесенең лауреаты булган, Муса Җәлил лауреаты, премиясе лауреаты, Тукай премиясе лауреаты. Алар безнең өчен, татар халкы өчен иң зур, иң зур лаеклы минем бүләкләрнең берсе. Бүген генә әле Мәскәүдә үзебезнең Татарстан президенты Минтимер Шәри Рөстәм Нургалиевич килде. Ул да сезгә зур итеп сәламнәр әйтә. Һәм Минтимер Шәриевич шалтыратты, чөнки бу иң беренче сәхнәләштерү, иң беренче халыкка чыгару бу Минтимер Шәриевичның идеясе. Менә инде 15 майда узган елдан бирле, менә бүгенгесе көндә бу тырышып эшләнгән либретто бара, күрсәтеләчәк һәм ул безнең әле киләсе елларда да матур итеп бүтән шәһәрләрдә дә булачак. Без Ринат абыны чын күңелебездән бу юбилей белән котлыйбыз. Аларга тагын да алда күп итеп тормышта, эше эшендә уңышлар телибез. Ә без аның яратып тыңлаучы, укучы укучылары һәрвакытта да сокланып сезнең яңа китапларыгызны, яңа либреттоларыгызны матур итеп карап, үзебезнең бу киләсе буыннарга да тапшырабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Слово первому заместителю министра культуры Республики Татарстан Эльвире Рафаэлевне Камаловой. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Ринат Максумович, дорогие друзья, добрый вечер. Уважаемый Ринат Максумович, от всей души, от имени Министерства культуры Республики Татарстан, от себя лично, мы поздравляем вас сердечно, тепло и душевно со знаменательным юбилеем. Это действительно праздник для нас. И, конечно, ваша многогранная деятельность и поэта, и переводчика, общественного деятеля, либреттиста, сценариста, художника-графика, просветителя представляет собой значительное явление в татарской культуре, искусстве современного Татарстана, способствует сохранению бесценного духовного наследия татарского народа и развитию лучших национальных литературных традиций. Позвольте процитировать благодарственное письмо, выжимку из благодарственного письма министра культуры Республики Татарстан, где говорится, что, конечно, десятки изданных книг на татарском, русском, башкирском, чувашском, белорусском, английском языках, более 40 поэм, роман в стихах, плодотворное сотрудничество с композиторами-песенниками, работа в качестве либреттиста и сценариста в музыкальном театре и кино, переводческая деятельность. Все это раскрывает вас как уникальную творческую личность, самобытного художника и мастера поэтического слова. Уважаемый Ринат Максумович, примите самые искренние поздравления и пожелания долгих лет жизни, творчества, доброго здравия, благополучия, успехов во всем спектре творческой деятельности. Мы убеждены, что ваша активная гражданская позиция, энергия, талант и впредь будут надежным оплотом духовного потенциала и культурного развития нашего народа и страны. Министр культуры Республики Татарстан Айрат Миннемович Сибгатуллин. И, конечно, невозможно здесь не сказать о том, что сегодня двойной праздник. С одной стороны, конечно, это юбилей нашего выдающегося поэта Рината Максумовича Харисова, но и при этом здесь московская премьера нашего очень интересного такого проекта «Каракулат». проекта музыкального, где сошлось очень много таланта, очень много красоты, очень много креатива, как говорят сейчас наше подрастающее поколение. Действительно очень интересная работа. Мы надеемся, что эта работа вам понравится, и вы прочувствуете все то тепло и все то душевное, все те душевные порывы, которые руководили нами при создании этого произведения. Большое спасибо. Слово секретарю правления Союза писателей России Николаю Владимировичу Переяслову. Дорогие друзья, в этот юбилейный для Рената Магсумовича год я хочу от имени правления Союза писателей России вручить ему медаль имени воина-поэта, партизана Игоря Григорьева. Творчество Рената Магсумовича такое же воинственное, такое же защищающее, помогающее всем нам, как оружие наших воинов. Бик зур рәхмәт сезгә, спасибо. Хөрмәтле юбилярыбыз, сүз сезгә, рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле сәнгать сөючеләр. Сез бирегә менә җыелып килдегез. Сезгә шушы залны тутырып килгәнегез өчен минем бәйрәмемне тагы да зуррак ноктага күтәргәнегез өчен бик зур, бик зур рәхмәт сезгә. Бу минем юбилеем гына түгел. Бу күпмедер дәрәҗәдә шушы әсәрне язган композитор Эльмир Низамовның да юбилее. Тиздән Эльмир Низамов дигән безнең гаҗәеп кызыклы, күпкырлы яшь композиторыбызга 30 яшь тулачак. Ул 30 яшенә хәтле инде бер мюзикл язды, бер рок-опера язды, һәм менә сез бүген тыңлаячак Кара Пулат дигән опера язды. Казан консерваториясен ул Алтын Казан дигән мюзикл язып тәмамлады. Бу музыка тарихында мин берничә генә композиторны беләм шундыйны, шуларның берсе Рахманинов. Ә менә безнең Рахманинов кебек композиторыбыз, Рахманинов кебек консерваторияне опера белән тәмамлаган кеше ул Эльмир Низамов. Мин бүген Мәскәүдә, ул биредә залда утыра. Иң беренче нәүбәттә аны да тәбрикләп кул чабыр идем. В такие дни обязательно в душе бушует благодарность. Благодарят и Родину, и родителей, и учителей. Благодарят за то, что они довели тебя вот такого состояния, когда твое имя привлекает многих, многих и многих. Конечно, и сегодня в моей душе огромное количество благодарностей. Но сегодня я хочу вам прочитать вместо вот этих благодарностей главную мою благодарность, мои стихи. Именно стихи меня сделали человеком после того, как меня родили родители, как меня увидели учителя, как меня увидела республика, как меня увидел татарский народ и огромное количество моих друзей по всей России. Еладык та, көлдек тә, Баедык та, бөлдек тә, күңелебез ник көр димсез? Дөньясына юк үпкә. Без эчтек тә, кочтык та, сөйрәлдек тә, очтык та. Күңелебез ник хөр димсез? Дөньясына үч юкка. Алдык та без, аздык та без, туздык та, төзәттек тә, боздык та. Күңелебез ник сер димсез? Дөньялыкта кызыкка. А сейчас стихотворение в переводе Николая Владимировича Переяслова, секретаря Союза писателей Российской Федерации, который от имени Союза писателей России как раз вот вручил мне эту медаль. Мы были, есть и вечно будем назло угрозам черных дыр, и ни стихиям, и ни людям мы не дадим сгубить наш мир. Летит с морей соленый бриз, кипит задор счастливых будней. Без булганбыз, бар, булырбыз, мы были, есть и вечно будем. Пройдут напасти и ненастья, сойдет на старых ранах кровь, мы будем жить и верить в счастье, пока на свете есть любовь. Ночь сменит день, а утром снова лучей веселый перепляс. У нас всегда найдется слово, что веру в жизнь поддержит в нас. Нам жизнь дана, как ценный приз. Мы наше кредо не забудем. Без булганбыз, бар булырбыз. Мы были, есть и вечно будем. Спасибо. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт иҗатыгыз өчен. Сезгә исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы һәм иҗади уңышлар телибез. Һәм кайнар алкышлар белән сезне бәйрәм залына озатабыз. Рәхмәт сезгә. Дорогие друзья, мы с удовольствием еще раз повторяем, что к юбилею Рената Хариса сегодня на сцене Государственного академического малого театра будет представлена опера-легенда «Карапулат». Автор либретто – народный поэт Татарстана, лауреат Государственной премии России и Государственной премии Татарстана имени Габдуллы Тукая Ренат Харис. Композитор, лауреат Республиканской премии имени Мусы Джалиля Эльмир Низамов. Режиссер-постановщик, заслуженный деятель искусств Российской Федерации, народный артист Республики Татарстан Георгий Ковтун. Премьера оперы «Карапулат» состоялась 20 января 2015 года на сцене Татарского государственного театра драмы и комедии имени Карима Тинчурина. Проект осуществлен при поддержке президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, государственного советника Республики Татарстан Минтимера Шариповича Шаймиева, Республиканского фонда возрождения памятников истории и культуры Республики Татарстан. Хөрмәтле кунаклар, шулай итеп сәхнәдә Карапулат. Һәм без башлыйбыз.